Бүгін Құяш бойынан Рамазан айының бірінші күні тәмамланды һәм тәүге ифтарлар узды. Әдәттәгечә мусульманнар авыз ачарга гаиләләр янәшәсенә һәм мәчетләргә җыела. Табынны бүген Казан үзәгендәге милли ресторан комплексында да әзерләгәннәр иде. Мондагы ифтар шунысы белән үзенчәлекле, ул бер өстәл артында төрле дин тарафдарларын җыйды. Рамазан айының беренче киче хакында Рүзәл Шәрипов. Һәр мусульман өчен иң кадерле һәм көтеп алган айга аяк басабыз. Рамазан аям ул элек-электән сихри бер берләштерү көченә ия. Шуңа күрә аның беренче кичендә үк барча дус туганнар бер табын артында беренче ифтарга җыела. Залда Коръән сүрәләре яңгырый, ул бөтен мусульманнарны авыз ачарга чакыра. Беренче ифтар чит ил мусульманнарын министрларын да берләштерде. Бирегә 200-дән артык кунак чакырыла. Рамазан ае кергәндә футихат абвабул джанна, җәннәт ишекләре ачыла, ва гуликат абвабун ниран, тамуг җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сулсилати шаятин һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Шул нисбәттән ураза да тоту безгә бик җиңел, башка айларга караганда бик рәхәт тота алабыз. Аннан соң савапларыбыз да арттырылып бирелә. Это месяц очищения, это месяц спокойствия, это месяц покоя, дружбы, мира. 2024 ел Россиядә гаилә елы, шуңа быелгы ифтарлар гаилә кыйммәтләрен ныгытырга ярдәм итәр дип ышандыралар. Беренче тапкыр балалар ифтары уздырачаклар. Безнең вокальный конкурс балачак бар, анда безнең иң талантлы балалар бар. Аннан соң бала сити безнең дус школа бездә бар. Аннан соң бар балалар кем туган батыр проектта катнаша. Вот и без аларны чакырабыз. Чыннан да бик изге матур айга кирдек. Чистарырга, Аллаһыбызга якын аерга, күбрәк игелекләр, изгелекләр эшләп калырга, якыннарга тагы да якынрак булырга, дуслар белән күбрәк дуслашырга, һәм инде мохтаҗларның әзрәк күңелен күрергә тырышырга, чөнки бу халәттә үзеңне алар хәленә куеп карыйсың бит инде. Ифтарларны Татарстан мәчетләрендә дә көн сайын уздырырга ниятлиләр. Традиция буенча республика күләм ифтарда оештырыла. Ул быел 29 мартта 12нче тапкыр узачак һәм 12 мең кешене җыяр дип көтелә. Рамазан ризыктан тыелып торудан бигрәк рухи чистарыну, изге гамәлләр аем ул быел 11 мартта башланып, апрель башына кадәр дәвам итәчәк. Ураза бәйрәм 10 апрельдә узачак. Рүзәл Шәрипов, Гадел Миндубаев, Яңгы Гасыр.